Аллаху акбар. Әлеге истәлекле вакыйганы Түбән Бәрәскәдә 100 елга якын көтәләр. Бүгеннән якын тирәнең иң матур һәм бай тарихлы мәчете манарасында ярымай балкый. Аны Мәскәүдән ясатып кайтарганнар. Мәрҗани мәчете белән бер вакытта төзелгән мәчет. Кызганычка каршы күп еллар быел буш торды. Иншалла киләчәктә дә буш тормасын. Түбән Бәрәскәдәге Аллаһ йорты Мәрҗани мәчете белән бер чорда төзелгән. Әлеге бина үзенчәлекле архитектурасы белән дини йортлар исемлегендә тора. 1769 елдан Екатерина Икенче карары нигезендә татарларга таш мәчет салырга рөхсәт ителә. 2018 елда президент Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча мәчетне яңарта башлыйлар. Барлык тарихи үзенчәлекләрен саклау бурычы куела. Әлбәттә инде күрәсез, монда инде эшләр бик тиз бара һәм безнең төзелеш егетләребез, төзүче егетләребез сыйфат ягыннан бик нык эшлиләр. Реставрация эшләренә районның иганәчләре, зыялылар да кушылган. Авыл халкы бик кызыксынып тора. Өлкән яшьтәге абыйларыбыз бигрәк тә инде шул мәчетләрдә азан тавышлары ишетелеп, шунда намазлар укырга язсын дип, әле алар акчалар бар әле, финанс якларына кытлыгыгыз юкмы, тәртелмисезме дип. 2 гасырдан артык биредә намаз да укыганнар, халыкка дини гыйлем дә биргәннәр. Шуңа да ул чордагы мөхитне архитекторлар тулысынча саклап калырга тырышкан. Бу мәчет Петербург бароккасы стилендә эшләнелгән. Бу Казан аръягындагы беренче 3 таш мәчетнең берсе. Минемчә, ул вакытта бу мәдәни агарту үзәкләренең берсе иде. Түбән Бәрәскә авылындагы мәчетне тамырлары шушыннан булган меценат Ибрахим Бирнаев төзетә. Совет чорында гыйбадәтханәләрнең аен кисеп манараларын җимерә башлыйлар. Бәхеткә монда бина үзе сакланып кала. Хәзерге буын вәкилләренең аны яңадан торгызу мөмкинлеге туа. Мәдрәсәдә укып йөрим, хәзер 1000 еллык мәдрәсәдә. Минем темам как раз Мәрҗани турында яза идем теманы. Аның әтисе шушы мәчеттә укыган. Ул миңа ишетүгә сразу үземнеке булып китте. Татарстандагы иң борынгы таш мәчеттә реставрация эшләре инде сентябрь-октябрь айларында төгәлләнергә тиеш. Түбән Бәрәскәдәге мәчет моңарчы төзекләндерелмичә калган соңгы таш мәчет иде. Хәзер булгач ул Казан артының тагын бер йөзек кашы булачак. Әтнә районыннан Руслан Хөснетдинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.